Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Яңа үзәк, яңа мөмкинлекләр. Төрле машиналар бар. Бүген Биектау районында йөрелгән автомобильләр сатыла торган үзәк ачылды. Аңа Рөстәм Миннеханов нинди бәя бирә? Руслан Сидин шул хакта. Алдыйлар һәм алданалар. Ары шул инде бер келеш, җирибез бит. Җирибез. Татарстанның кайсы районнарында ягулыкны салып бетермиләр һәм кайда сыйфатсыз бензин саталар. Айза Шаймардан тикшерде. Сәламәтлеккә зыяны 3-4 кап тәмәке тарткандагы кебек. Содержание никотина в нем порядка в 20, 30, 40 раз больше, чем в обычной сигарете одной. Мәктәпләрдә снюслар тарала башлаган. Зәхмәтне ничек танырга? Бу хакта Рәмзилә Гафиятуллина. Башта мәктәп бинасын дистәләгән миллионга төзекләндерәләр һәм күп тә үтми ябып куялар. Үләм борчылып, үләм бу балаларның мәктәптән алдылар да, яптылар да, куйдылар. Бу хакта тулырак Әгерҗе районы Кодаш авылыннан Илшат Әюпов. Татарстанда йөрелгән машиналар күбрәк сатыла башлаган узган ел белән чагыштырганда бу сан 3%-ка артык. Бүген Биектау районында Россиядә автомобильләр сату буенча иң зур кибет ачылды. Гомуми майданы 8 гектар булган объект М7 трассасында урнашкан. Хәзер биредә 135 кеше өчен эш урынында бар, киләчәктә хезмәткәрләр саны 200-гә җитәчәк. Иң зур мегамол бүгеннән ачык 7 павильонның һәммәсе 280 автомобиль сыйдырышлы яңа үзәк белән иң беренче булып Рөстәм Миннеханов таныша. Для района это рабочие места, налоги. Для покупателей, для клиента это гарантия, что ты купишь нормальный автомобиль в нормальном состоянии. Яңа мәйданчыкның максаты сатып алучылар белән аңлашып эшләү, алдануга юл куймау. 200 белгеч шуны контрольдә тотачак. Мы применили самые Без клиентлар алдында алданмаска гарантия бирәбез. Тәҗрибәле белгечләр үз эшләрен тиз һәм ышаныч белән башкарачак. Үзәктә үзеңнең машинаңны бәяләргә дә, сатырга да мөмкин. Шунда ук техниканы иминиятләштереп тә була. Әгәр кешенең шундый максаты булса, үзенә яңа машина сатып алырга, ул бер җиргә килә һәм монда шундый күп төрле машиналар бар. наличие вот таких больших крупных дилерских центров, наверное, это будущее. Быел Татарстанда 102 меңнән артык йөрелгән автомобиль сатыла. Бу алдагы еллар белән чагыштырганда 3,5%-ка күбрәк. Иң күп машина сатучылар рәтендә ул Мәскәү һәм Мәскәү өлкәләре кала бирә. Биектау районында ачылган үзәк белән Россиянең башка төбәкләре кызыксына башлаган. Биектау районыннан Руслан Сындинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә ягулык станцияләре машиналарга бензинны салып бетермәй. Илнең сәүдә министрлыгы мәгълүматы буенча кайчак нормадан 2-3 тапкырга азрак салалар. Бу хәл аеруча үзәк федераль округта күзәтелгән. Татарстан әлеге округка керми, шулай да бездә дә андый чираклар булгалый. Республикада бензин сыйфатын тикшерә башладылар. Әлегә ниләр ачыкланганы турында Айза Шаймарданов баян итәр. Татарстанның ягулык сыйфаты идарәсе белгечләре Татнефть станциясенә тукталды. Башта канистрга салдылар, аннан шешәләргә, шуннан соң лабораториядә тикшерәләр. 92-ле бензинны башта булгаталар, аннан махсус колбага салып аппарат тикшерә. Биредә төп күрсәткеч менә шушы колбага җыелган бензин калдыклары, юшкыннары тиешле нормадан бу очракта 2 мл-дан артмаска тиеш. Хәзер без аны тикшерәбез. Күренгәнчә 2 мл-дан артмый, димәк бар да тәртиптә. Димәк бу очракта бензин чиста булып чыга, ләкин башка мисаллар бар. Чаще всего это содержание сера. Сыйфатсыз бензинда күкерт артып китә, бу ягулык тиешенчә чистартылмаган дигән сүз. Яки махсус бутап саталар, алай эшсезрак чыга. Татарстанның ягулык сыйфаты идарәсе инде ай дәвамында АЗСларны тикшерә. 401 бензин һәм 3 газ ягулыгы станциясын караганнар. На сегодня лаборатория испытана. Бүген лабораториядә 758 бензин пробасы тикшерелде. Шуның 16-сы стандартларга туры килмәү ачыкланды. Икенче проблема түләгән үстенә сыйфатсыз бензин генә түгел, әле салып та бетермиләр. Россия сәнәгать министрлыгы фикеренчә, һәр 10 литрга 90 мл-ны тотып калалар. Гәрчә рөхсәт 25 мл-га гына кадәр булса да. Ләкин белгечләр бу фикер белән килешми. Не то что завышенная цифра, но нет такого. Бу арттырып әйтелгән саннар гына түгел, мондый хәл гомумән була алмый. Күз алдына китергеч 3 заправканың икесе бензин салып бетерми. Кимчелекләр була, ләкин анда бик аз процент турында сүз бара.
Әмма андый хәл Татарстанда да, Балык бистәсе районында да күзәтелгән булган. Мы приехали... Без барып тикшердек, 10 литр бензин алдык, 490 граммын салып бетермәделәр. Нормада 50 булырга тиеш. Бу эшкә прокуратура юлланды. Ләкин безгә бензин сыйфатыннан һәм салып бетерүдән зарланучылар әллә ни күренмәде. Ары шул инде бер килеш. Җирибез бит. Җирибез. Ну, ребят, качество солярки. Были вопросы в плане того, что в холод заводилась машина, качество топлива хромало. А по недоливу? По недоливу? Нет, не видел такого. Татарстандагы АЗСлар турында тикшерү нәтиҗәләре декабрь башында билгеле булачак. Моннан тыш хәзер Россия хөкүмәте закон бозган АЗСларны штрафка тарту буенча канун проекты әзерләгән 500 меңнән 2 миллион сумга кадәр. Айза Шаймарданов, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Әгерҗе районы Кодаш авылында капиталь төзекләндерелгән мәктәп бинасы буш тора. Шул ук җирлеккә керә торган 7 чакрымдагы Биектау авылында балалар 1960 елгы агач бинада укып йөри. Ни өчен 12 миллион сарыф итеп яңартылган бинаның кирәге калмавын Ишат Аюпов ачыклады. Авыл уртасында 2 катлы менә шундый төзекләндерелгән бина балкып тора элмә тактасына Тирсә урта гомум белем бирү мәктәбе дип язылган. Ишеге ачык. Мәктәбендә икенче уку елын йозакта икән. Бирегә җылылык трубаларын тикшерергә кергәннәр. Шул сәбәпле генә эшкә уза алдык. Ә мәктәпнең эше менә шундый хәлдә биредә җылы, якты, шундый ук хәлдәге сыйныф бүлмәләре тигалар буш. Һәм кыңгырау тавышы да биредә яңа уку елында яңгырамаган. Безне күргәч авыл халкы да мәктәпкә җыелып моң зарын сөйләргә тотынды. Менә бу мәктәпнең бетүе бер шей. Зданиянең харапка чыгуы. Шушында башлангыч сыйныфны укып чыктылар. Яхшы билгеләргә аннарысын инде безнең башлангыч кына булгачтан улы улым бу буйга китте укырга 5нче класска. Үләм борчылып, үләм бу балаларның мәктәптән алдылар да, яптылар да, куйдылар да битләр. Ә бит телевизор сөйләп тора. Бер балалы мәктәпләр дә бар, 2 балалы мәктәпләр дә бар. Утырыгыз. Монысы 7 чакрым ераклыктагы күрше Биектау авылы. 1930 елгы бүрәнләрдән 60 елда күчереп салынган бинада мәктәп һәм балалар бакчасы. 10 бала башлангыч белем ала, 10сы бакчага йөри. Ныклап капиталь ремонт күргәне юк бу бинаның. Мондый мәктәпләрдә укытуы бик җиңел түгел, чөнки балаларга шөгыльләнергә спорт бүлмәсе дә юк. Ни өчен монда бала күп йөрсә дә ремонт булмаган? Әтегендә ремонтланганы буш тора. Җирле үзидарә рәисе бу хәлгә мәгарифтәге оптимизациягә гаепләде. 2006 елда реформа башлана. Өстәвенә шул вакытта авылга инвестор килә һәм фирманы бетерә. Урта мәктәп ябылуга Кодаш авылыннан 60 гаилә күчеп китә. Ә мәктәбендә төзекләндерү программасына кертелгән була. Ул вакытта программа бар иде. 45 ел үткән мәктәпләргә капиталь ремонт үткәрү программасы бар иде. Наш программа кертте дә мәктәп. Төзекләндереп калды. Улягы да бит инде. Әле җимерек килеш калды. Бектоныкы керәмә, чөнки ул агач здание. Район җитәкчелеге төзекләндерү күпкә алдан планлаштырылган иде ди. Ул вакытта халыкның күченәсен беркем дә алдан әйтә алмый. Ремонт ясаган вакытта балалар мәктәп, башлангыч мәктәп һәм балалар бакчасы иде ул. Шушы мәктәптә 16 бала укучы һәм мәктәпкә яшьтәге балалар саны 16 бала иде. Без ремонтка керткән вакытта балалар санының исәптә тотып ана ремонтка керттек. Биектау укучыларын Кодашка йөртү мөмкинлеге дә карала, тик уртак фикергә килә алмыйлар. Дөрес, анда шартлар бик нык яхшы иде инде. Ләкин безнең ата-аналар, авыл халкы мондагы мәктәпне, бакчаны бетереп, анда күчергә берсе дә риза булмады. Автобус бар, асфальт юл бар. Бәптә мөмкинлекләр булган дип ата-аналарга беренче тапкыр без килеп, авыл җирлеге белән дә, район хакимият җитәкчелеге белән дә барып сөйләшеп карадык. Әйдәгез сез менә шушында шартлар сезгә бик әйбәт, әйдәгез монда укыйбыз дип. Бәлки ниндидер тискәрелек, ниндидер аңламаушанлык тоналарның. Бина буш тормаячак дип ышандыралар. Аның беренче катында хәзер ФАП мәдәният йорты китапханә урнашкан. Киләчәктә музей, төрле түгәрәк бүлмәләре ачарга һәм җирле үзидарәне күчерергә җыеналар. Әгерҗе районыннан Ильшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Барысы да алдан уйланылганча бара. Йортларны вакытында тапшырачаклары. Бүгін Татарстан президенты каршындагы Дәүләт торак фонды җитәкчелеге республикадагы социаль ипотека мәсьәләсен шулай дип бәйләде. Бүген алар эшлекле сәфәр белән Чаллыда 63-нче микрорайон төзелеше белән таныштылар. Яңалыклар безнең репортажда.
Хабировлар гаиләләре белән полициядә эшли. 2 балалары бар. 4 ел элек социаль ипотека программасына керәләр. Моңа кадәр фатирны арендага алып яшәгәннәр. Әле берничә айлык кенә үз тораклары булып куя. Детская площадка, там видели на улице, очень такая большая. Барысы да ошый, балалар майданчыгын күргәнсездер. Бакчада янәшә генә. Барлык шартлар да бар. 63 микрорайон у нас. 63 микрорайонда төзелеш 2 ел элек башлана. Монда 17 йорт торгызу нияте бар. Бу 3500 фатир дигән сүз. Әлегә 3 йорт тапшырылган. Тораклы булырга теләүчеләр күп. Пока все предложения... Тәкъдимнәрне җыябыз, кешеләр мөрәҗәгать итә, сораштыра, төрле программалар буенча кызыксыналар. Яшь гаилә, чернобыльчеләр, күп балалылар. Барсының да гаризаларын карыйбыз. Алданган өлешләп түләүчеләр мәсьәләсе дә күтәрелде. Бу микрорайонда шундый 30-га якын гаилә бар. Аларны нинди киләчәк көтә? Мы отрабатываем. Бу сорау әлегә карала. Алар өчен тотып калган фатирларыбыз бар. Бүген эш тәртибе әзер, тик процесс тагын берничә айга сузылыр әле. Рәсми мәсьәләләр бар. Бу кешеләр алданган соңгылары булыр дип ышанабыз. Дәүләт торак фондының инвестиция программасы буенча быел республикада 165 йорт төзү каралган. Бу 8000-гә якын фатир. План вакытында үтәлә, тик бу әле социаль ипотека бетәчәк дигән сүз түгел. Рассматривается вопрос повторной соципотеки. Хәзер социаль ипотеканы икенче тапкыр бирү мәсьәләсе дә карала. Әйтик, яшь гаилә бер бүлмәле фатир алган булгандай. Хәзер балалары туган. Без хәзер аларның зуррак мәйданлы фатирга гариза бирү мөмкинлекләрен карыйбыз. Моннан тыш фатирларга бәя артуында искәрттеләр. Бу төзелеш материалларына бәя арту хезмәт хакы үсү белән дә аңлатыла. Тик социаль ипотека барыбер базар бәясеннән кимрәк булачак диләр. Чаллыдан Рания Абдрахманова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Яшел Үзәндә ширкәүгә ут төртүче ханымны атакайлар ярлыкаган, һәрхәлдә руханиялар гыйбадәтханәгә килгән матди зыянны каплауны сорамаячак, ул ярты миллион сумлык. Бүген хукук саклаучылар ширкәү яндыручыны кулга алды. Хатын-кыз психиатр күзәтүе астында булган. Янгынга кадәр рухани яңа кисәтү ясаган була, күрәсен хатын-кыз үпкәләгән. Ләкин епархия аның гаиләсеннән ширкәү файдасына матди зыян таләп итмәячәген белдерде. Бу хатынның жан авыруы бар, гадел булмый дип әйткәннәр. Яшәүләре еракта булса да, күңелләре авылда. Яңа Шаймырза авылыннан Гүзәл Әбелханова Казанда яшәсә дә туган ягын онытмый. Әти-әнисе гомере буе торган нигездә йорт торгызган, авыл урамнарын юллый түдә дә катнаша якташлары да аннан үрнәк алып файдалы эшкә кушыла. Итезгәннән бирле инде без газны бездә бердә сүндермибез, чәчәкләр үсеп тора. Гүзәл Әбелханова Яңа Шаймырзада туып үскән. 3 бала шушы урамда уйнадык дип искә ала ул. Хәзер Казанда яши. Әти-әнисе вафат, авылдагы нигезе буш, әмма Гүзәл туган йортын ташламый. Аларның истәлеге өчен. Алар турында бит инде авыл халкы белә. Аларның памяте өчен инде шул домны тизеп куйдым. Туган нигезне торгызу бер савап булса, юл салуның савабы тагын да күбрәк икән ди Гүзәл Әбелханова. Бу элек авылның төп урамы булган. Халык та бу турда искә төшерсен дип юлга таш ислек җәергә ният итә. Үзем генә түгел инде, мин, конечно, государство булышты. Государственның бит инде 1/5 часть без түлибез, 4 часть государство түли, шуңа күрә бу программага мин бик теләп катнаштым. Таш алу өчен Гүзәлия Әбелханова 120 мең сум акчасын бирә. Үзеннән бигрәк авылдашлары сөенгән, шәһәр урамнарыннан йөргән кебек диләр. Безнең авыл зирә юлбызсызлыктан зарланай дигәндә бик уңайсыз иде. Менә бүгенге секендә безнең 751 метр монда юлыбыз салынган. Хуҗалыклар булсын, үссен дисәң, эше дә кирәк торыр урыны да. Гүзәлнең фикере шундый. Зур урыннарда эшләгән эшмәкәрләр дә туган авылларын ташламасын иде дигән теләктә ул. Монда условиялар кирәк бит инде. Например, берәр фабрикамы, заводны төзеп куйсаң, яхшы зарплата бирсәң, теплицаларына ясап куйсаң да, например, конечно, кешеләр кайтачак эш булса. Гүзәл Әбелханова кебекләр Шаймырзада аз түгел. Шундый гынәчеләр һәм үзара салым ярдәмендә таш җәелеп тора. Якын киләчәктә мәчет төзергә җыйналар. Бу телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Әллә Россия хөкүмәте белә торып та икътисадның алга китүен теләмиме? Кемгә яңа ел сәгатьләре төнге 12-не сукканчага кадәр эштә утырырга туры киләчәк? Бу хакта Реальное время интернет газетасының аналитик язмасын укыгыз. Тәмәке тартучылар арасында үпкәдәге яман шиштән үлү очраклары 20 тапкырга артык, әмма бу куркыныч чын барлык тәмәке тартучылар санын кимүгә китермәй, күрсәткечләр үзгәрми диярлек. Бүген бу хакта халыкара тәмәкедән баш тарту көненә багышланган матбугат очрашуында нарколог, пульмонолог һәм җәмәгать эшлеклеләре дә сөйләде. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматына караганда, дөньяда үпкә яман шишеннән үлү очракларының 90% бронхиттан 75 һәм йөрәк авыруыннан 25% тәмәке тартуга бәйле.
Надо в первую очередь. Беренче чиратта кешегә үзенә уйларга кирәк. Чиста бит алсын да, тартуның уңай һәм тискәре якларын язсын. Акчаны да исәпләсен. Елына күпме тарта? Көненә 100 сумлык тәмәке ала икән, елына 36500 сум чыга. Яшь кызлар тишек аяк киемнән тартып басып тора, ә бит яхшы туфли алырлык акча җыя алырлар иде. Мәктәпләрдә яңа афәт укучылар арасында никотинлы кәнфит суыручылар күбәйгән. Ул мәддә снюс дип атала. Иссез тәмәкенең зарары гадәтиеннән дистәләгән тапкыр зуррак, шамадан тыш куллану аркасында агуланучылар да бар. Бу уңайдан башкаладагы бер гимназия директоры әти-әниләргә ачык хат юллаган. Ата-аналарга нәрсәгә игътибарлы булырга кирәк? Рәмзилә Гафиятуллина шул хакта. У меня закружилась голова, я пошел на площадку, сел, потом упал. Баш әйләнә хәл китә күңел булганы. Укучылар арасында никотин белән агуланып, хастаханәгә эләгүчләр дә бар. Шушы көннәрдә генә Алтай өлкәсендә шундый очрак теркәлгән. Барысына да снюс дигән мәддә сәбәпче. Әниләр, әтиләр бик борчылар. Баллары подъездларда табадылар шул кагызлар, объявлениялар, конфеткалар белән жевательные с зур никотин процента содержания. Саргайган тешләр, авыз куышлыгының ялкынсынуы, үңәч, ашказан авыртулары снюс китергән зыянның бер өлеше генә. Ул хәтта яман шешкә сәбәпче булырга мөмкин. Снюс кулланучыны ничек танырга соң? На первых этапах это покраснение. Снюс кулланучыларның күзләре кызара, алар тиз кызып китә, ярсы, исе булмагачтан аны өйдә дә, мәктәптә дә кулланырга мөмкиннәр. Әти-әниләрнең игътибарлы булуы сорала. Эшендәге никотин гадәти тәмәкегә караганда 20-40 мәртәбә күбрәк ди табиб-нарколог. Мондый доза мәктәп балалары гына түгел, хәтта өлкәннәр өчен дә куркыныч. Бер пакет снюсның зарары 3-4 кап тәмәке тарткандагы кебек дисәләр дә, ул наркотик булып саналмый. Шуңа да сәүдә нукталарында аның белән ачыктан-ачык сату итәләр. Моның шулай икәнлегенә бүген безнең төшерү төркеме дә инанды. Снюс есть? Какая стоимость? От 300, 300, 350. Это что такое? Это табак? Это не табак, это там идет либо смесь сухих трав с никотином смешана, либо целлюлоза, это тряпка получается. Снюсны алганда паспорт сорамыйлар, димәк, аны кулга төшерү мәктәп балаларына да берни түгел. Мөгаллимнәр чаң суга Казандагы бер гимназия директоры әйтик бу уңайдан әти-әниләргә мөрәҗәгать белән чыккан. Мәгариф министрлыгы проблемадан хәбәрдар. Если где-то педагоги видят, что у ребенка есть какие-то проблемы, может быть, в поведении. Балаларның үз-үзен тотышында сәерлекләр сизелсә, педагоглар аны аерым күзәтү астына ала. Алар белән психологлар да, сыйныф җитәкчеләре дә ныклап шөгыльләнә. Җитештерүчеләр баланы кызыктыру өчен нинди генә ысуллар кулланмый. Сейчас именно вывели. Хәзер мондый мәддәнең суыра торган кәнфит кебекләрендә чыгара башлаганнар. Элек авыз өчен яндыра башлагач, баланы төкерсә, хәзер агы төпкә кадәр төшәчәк. Куркыныч ягыннан шул ук спайсларга тиңдиләр, әмма сатудан алыр өчен Россия күләмендә тыелган мәддәләр исемлегенә кертү кирәк ди депутат буларак спайсларны тыюда катнашкан Рафил Нугманов. Без керткән инде закон буенча үзебезнең хөкүмәт думасы аркылы керткәнник аны бетерергә дип. Аны хәзер менә акча кирәк бит. Безнең бит интересный халык. Акча менә кертү җибәрәләр, хәзер конфет итеп, жвачка итеп кертәләр, бер соусырына кирәк. Бу тәне бер юк. Эчке эшләр министрлыгы һәм Роспотребнадзор белгечләре әлегә читтән генә күзәтә. Алар карамагындагы мәсьәлә түгел имеш. Әмма иҗтимагый оешмалар президент исеменә хат язу белән мәшгуль. Снюс дигән афәттән коткаруны сорап. Рәмзилә Гафиятуллина, Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Ни өчен балалар өйдән китә? Я еще даже рот не раскрыла, они уже так, мама, хватит. Танылган алып баручы һәм 3 бала анасы Татьяна Лазарева киңәшләре Айгөл Бәдретдинова репортажында. Татарстанда WorldSkills чемпионаты дәвам итә. Бүген яшь пешекчеләр көч сынаша. Вдруг тебя где-то увидят и могут после окончания учебы сразу же взять на какое-то место для работы. Үткен пычаклар һәм тәмле кишерләр турында Алия Хайретдинова. WorldSkills чемпионатының төбәгара этабы гөрли бүген Казанда эшче һөнәрләрнең иң яшь осталары көч сынашты. Кемдер пешекче, кемдер һәлимтәче булырга хыяллана. Быел Junior Skills'та 80-нән артык компетенция бар. Булачак пешекчеләр, программистлар белән Алия Хайретдинова аралашты. Бар дөньяга хуш исем таратып шоколадери Савелий Шаронов пешекче булырга хыяллана. Әлегә әтисе пешергән иттән дә тәмлерәк нәрсә юк ди. Бүген ул Казанда узучы Junior Skills'та пешекчеләр белән көч сынаша. Иң авыры бер кабымлык ризык ясау ди. Чистить огурец, Башта кыярны чистартырга, эчлеген чыгарырга, аннан соң махсус крем белән тутырырга кирәк. 14-16 яшьлек мәктәп балалары өчен ярыш 2 көн барачак. Бүген алар салкын кабымлыклар ясаса, иртәгә ит ризыклары да була. Юниорларның бүген беренче биреме кишер турарга кемдер аны шакмаклап турады, ә без тыкмач кебек озынча итеп турап карыйбыз.
Junior Skills'ta 80-нән артык һөнәр бар, иң зур көндәшлек булачак пешекчеләр арасында. Поварская компетенция достаточно обширная. Пешекчеләр компетенциясе киң, шуңа катнашучылар да байтак. Монда җиңүчеләрне башта сайлау этабы көтә. Анда да бәхет елмайса, ил күләм ярышлар. Я собираю 3D-модель спутника, который в итоге должен выйти. Ияршин ясап аны космоска очырту барысына 12 сәгать бирелә. Анитага 15 кенә булса да күптән осталар рәтендә. Я отвечаю за... Мин ияршин җыю өчен җаваплы. Аны махсус программа белән модельләштерәм. Это настенный кросс, в котором я также сварил волокна. Кемдер инде фатирларны, йортларны телефон элемтәсе белән тәэмин итә ала. С утра до ночи тренируемся. Көн-төн әзерләндек, бакыр, шыбыклар, оптик җепсел белән эш итәбез. Бу көннәрдә Татарстанның киңәйтелгән командасы тупланачак, җиңүчеләр республикадан ил күләм этапта якларга лаек була. Алия Хайретдинова, Наталья Мезина, Алмаз Зиядинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ана капиталының суммасы артачак. Келесі елға ул индексацияләнә 466 мең сумга җитәргә тиеш. Сертификатның суммасы 5 ел үзгәрмәде, 453 мең сум иде. Быел республикада ана капиталына 15 мең, программа гамәлгә кергәннән бирле 285 мең сертификат тапшырылган. Күпчелек бу акчаларны торак шартларын яхшыртуга тута, 9% гаилә балаларын укытуга, 2020 елдан ана капиталыннан бирелә торган айлык түләүне алу вакытында арттыралар. Ул балага 3 яш тулганчыга кадәр биреләчәк, моңа кадәр гаилә бу түләүне сабыйга яшь ярым тулганчы ала иде. Доход. Айлык түләүгә хокукларны билгеләгәндә керемнәрен дә башкача исәпли башлыйлар. Ул җан башына хәзергә 14 мең урынына 20 мең сум булачак. Айлык түләү суммасы да арта. 8896 сум иде, 9373 сумга җитәчәк. Россиядә ел сайын меңләгән бала өйдән чыгып китә. Психологлар моны гаиләдә аралашу җитмәү белән аңлата. Бүген шул турыда Казанда лекция укыдылар. Аны танылган телевидение алып баручысы 3 бала анасы Татьяна Лазарева алып бара. Залда дистәләгән психолог сорау яудыра. Һәр кемгә якын проблеманы хәл итү юллары Айгөл Бәдретдинова материалында. 120 волонтер өйдән чыгып киткән 10 яшьлек кыз баланы эзли. Быел 27 октябрь көнне булган бу хәл бөтен Казанны аякка бастырган иде. Бәхеткә кызны табалар. Мондый очраклар меңләгән. Психологлар моны ата-ананың баланы ишетергә теләмәве белән аңлата. Не собрался, взял чемодан и пошел. Ну что-то перед этим был. Ул бит тик торганнан чыгып китми. Димәк, моңа кадәр аның ниндидер проблемалары булган. Әтияне ул чакта кайда булган? Баладагы үзгәрешләрне ник күрми калган? Бәлки аның дуслары, кызыксынулары алышынгандыр. Ни өчен ул үз эшенә йомылган? Кызым, нәрсә булды инде? Әни, бер нәрсә дә булмады. Эй, ярар. Балалар белән аралашуда бүген мондай алымнар ярдәм итми. Белгечләр фикеренчә, рәсми сораулардан, аеруча аларны нәрсәдәдер гаепләүдән качарга кирәк. Баланың хәлен чыннан да беләсең килә икән, син аңа дус булырга тиеш һәм аның телендә сөйләшә белергә кирәк. Катлаулы яшүсмер чорында бала йөрәгенә ничек юл табарга икәнен гаиләдә сөйләшү дип аталган ачык лекцияда аңлаттылар. Россиянең танылган алып баручысы Татьяна Лазарева һәм Европа дәрәҗәсендәге психолог Альбина Локтионова үз мисалларын да китерде. Я еще даже рот не раскрыла, они уже так, мама, хватит. Любое осуждение. Он кусочек морали услышал. 4 бала анасы Нурия Елесина әлеге проблемалар белән таныш. Аның киңәше шундый. Мин аларны тыңлыйм, әйбәт кенә сөйләшәм. Аларның нинди проблемалар була? Алар беренче мия сөйләләр. Ышанычлы мөгалләмә, урта кызыксынулар булдырырга, спорт аша баланы уңышка ирешергә өйрәтергә диләр. Әмма кай вакыт ярдәм әтиянинең үзләренә дә кирәк. Просим родителей, чтобы они шли к нам. Без әтияниләрне үзебез мәктәпкә чакырабыз. Ниндидер проблема бар икән, күзгә-күз карап сөйләшү кирәк. Чөнки кайчакта әтияниләр үзләре үк баланы укытучыларга яисә яшьтәшләренә каршы котыртырга мөмкин. Все, что мы можем здесь, что я, например. Ниндидер уртак рецепт юк. Бу һәрбер кешенең үзенчәлекле тәҗрибәсе бар. Мин бар тик шуны гына киңәш итә алам, үзеңне һәм балаңны тыңларга. Бу җиңелләрдән түгел. Достаточно трудно на самом деле. Поэтому заводите собак. Простите. Шаяру белән әмма төбендә зур җаваплылык ята. Әтияниләрне бу җаваплылыктан качмаска һәм ярдәм сорап психологларга мөрәҗәгать итәргә оялмаска чакырдылар. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Синоптиклар вәгъдә әйткән, Зәмхәрир салкын бүген бөтен Татарстанны кулачлап алды. Аның каравы күптән көттергәне кояш та чыкты. Менә Казан үзәгендә кояшлы көнне дә кар яудыралар. Әлегә ясалмагына шул рәвешле башлана яңа елга әзерлиләр. Казан гаилә үзәге янында декабрьдә боз шәһәрчеге ачылырга тиеш. Бүген исә ясалма кар ясаучы җайланмаларны тикшереп карадылар. Информация о том, каравылы кайчан ачылачак, анда керер өчен нинди шартларны үтәргә кирәк. Бу хакта без Инстаграмдагы битебездә хәбәр итеп торачакбыз.
Чыгарылышыбызны гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиров дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Хәерле кич, Фәнис Акбар җанатарларын беренче чиратта инде сөендерәсе килә, кемнәр уенны карамаган. Бүген алар кунакта уйнау сериясендә Сибир командасын 4-1 исәбе белән җиңеп чыктылар. Спорттагы башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң Яңа гасыр каналында гына калабыз. Болгариядә узган фехтование буенча халыкара турнирга йомгак ясалды. Әлеге ярыш Европа күләмендәге кадетлар арасындагы ярышның бер этабы да булып тора иде. Көз нашырга 300 артык катнашчы җыелган. Казанның Олимпия резервлары училищесында белем алучы яшьләр ил җыелма командасында чыгыш ясап, бронза медальләр белән бүләкләнде. Призлы урыннар өчен 46 команда дәгъва кылды. Безнең гимнастик осталары да бу көннәрдә дәрәҗәле ярыштан медальләр белән кайтты. Пензада спорт гимнастикасы буенча Россия беренчелеге үтте. Яшьләр арасындагы ил күләм ярышларда Татарстан спортчылары да уңышлы гына чыгыш ясады. Республика җыелма командасының нигезен Яшелүзән шәһәрендәге беренче номерлы спорт мәктәбе укучылары тәшкил итә. Командалы ярышларда татарстанлылар барлык көндәшләрен җиңеп пьедесталның иң югары баскычына күтәрелде. Шәхси төрдәге ярышларда безнең спортчылар алтын, көмеш һәм бронза медальләр яулады. Бу атнада Казанда көрәш буенча Татарстан чемпионаты узачак. Анда республиканың барлык районнарыннан иң көчле пәһлеваннар җыела. Ачылыш тантанасы 22 ноябрьгә билгеләнгән. Грек-рим көрәше белән шөгыльләнүчеләр бу көннәрдә Казанда җиңүчеләрне ачыкларга да өлгерде. Бу спорт төрендә уңышка ирешү өчен көчле булу гына җитми, рухи яктан да нык чыдам булу шарт. Түбән Новгородтан 8 спортчы килгән. Алар тәҗрибә туплау өчен генә чыгыш ясамый. По сути дела, здесь не впервые. Мы проходили несколько здесь соревнований. Без инде монда беренче мәртәбә генә катнашмыйбыз, барысы да яхшы таныш. Казанда һәр вакыттагыча оештыру дәрәҗәсе, кабул итү, каршылау һәммәсе дә югары дәрәҗәдә. Безнең максатыбыз призлорга дәгъва кылу гына түгел, чемпионлыкка ирешү. Әзерләнеп килдек. Бу турнир РСФСРның ат казанган тренеры Мәгаз Сәхәбетдиновның якты истәлегенә багышланган. 21 яшькә кадәр булган спортчылар осталыкларын күрсәтә. Грек-рим көрәше белән шөгыльләнүчеләр 10 үлчәм авырлыгында җиңүчеләрне ачыклады. Иң көчлеләр 2020 елда Европа һәм халыкара ярышларда катнашу өчен Россиянең яшьләр җыелма командасына сайлап алыначак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алга таба да Яңа гасыр каналында гына калыгыз һәм исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsizikmaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта явым-төшемнәр көтелми, 10 градуска кадәр суык. Республикабызда аз болытлы һава хөкем сөрә. Җил көнчыгыштан көнбатышка юнәлешен үзгәртүчән. Төньяк көнчыгышта температура 10 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Мензелеевскида температура 1 градуска күтәрелә, явым-төшемнәр көтелми. Бу көннәрдә югары атмосфера басымы саклана ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн аяз һәм кояшлы булачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә шулай ук уңай һава торышы хакимлек итә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава, температура 10 градус. Кыз киреләнсә, кыштан яман диләр, көзнең нәкъ менә шундый вакыты. Юлларда бозлавык, сак һәм игътибарлы булсагыз иде. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз омыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Доктор Ост, терәк хәрәкәт аппаратының иң куркыныч авыруларын дәвалаган кебек башка бер кайда да дәваламыйлар. Биредәге акыллы машиналар, дарулар, протез, хәтта хирургик коралларны алмаштырып, арка һәм буыннардагы авырулар турында гомергә онытырга ярдәм итә. Акыллы роботлар сколиоз, бүсер, протрузия, артроз кебек авырулар белән эшли ала. Авыру халәте беренче дәвалаудан соң юкка чыга. Авырту әйләнеп кайтмасын өчен мускуллар, буыннар һәм бәйләүчләр көч куялар. Казанда алдынгы заманча технологиялар буенча доктор Ост үзәгендә генә дәвалыйлар. Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фарм-Т. 292 66 77. Бөйрдәге ташларны дистанцион рәвештә таркату. Авыртусыз, мәҗбүри медицина иминияты полисы булганнарга Фарм-Т клиникасы бушлай ярдәм күрсәтә. Белешмәләр өчен телефон 292 66 77. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак, температура 2 градуска кадәр. Көнбатыштан талган җил.
Атмосфера басымы трекемеш бағанасының 767 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.